Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда сезне мин Эльза Ахмәтҗанова сәламлыйм. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, матур көннәр теләп калабыз. Курай милли уен коралыбыз, халкыбызның горурлыгы, хәзинәсе, җаны дип әйтәләр. Исеме Курак Көпшәдән килеп чыккан Курайның нинди генә төрләре юк икән бит. Төзелеш үзенчәлекләре һәм яңгырашлар белән аерылып торган Курай уен коралы турында студиябызның кунагы, музыкант, остаз укытучы Рафаэль әфәнде Газетдинов белән сөйләшербез. Хәерле көн, Рафаэль әфәнде. Бүген ул безгә аныгы Әмир белән дә килгән. Барыгызны да сәламлыйм. Хәерле матур көннәр үзегезгә. Исәнмесез. Курай белән күбесенчә кичкенәдән кызыксына башлыйлар дип уйлыйм инде мин үземчә, Рафаэль абый. Ә менә сезгә Курайга мәхәббәт дип әйтсәм дә микән, Курай белән кызыксыну 55-тән узып киткәч кенә килгән. Дөресме бу? Дөрес дисәк тә була, ләкин аның шулай кызыксыну башлауы республикада шушы Курайларның уяну вакыты иде. Ничә еллар элек инде бу? 20 еллап. 20 еллап бар. Ни өчен менә бу уен коралына өстенлек бирергә булдыгыз? Шунысын да әйтеп китәргә кирәк тамашачыларга. Сез бит профессиональ музыкант, сез укытучы, музыка мәктәбендә озак еллар балаларга музыка белеме биргәнсез. Башта баянда өйрәттем, итальян гармонында өйрәттем. Балалар бик теләп, мин 56 укучыны шул музыка мәктәбе программасы белән тамамладылар. Аның 11-ндә минем үзем кебек инде музыкант һөнәрен сайлап укырга керделәр. Һәм укып бетереп, алар инде эшлиләр инде. Шу минем хезмәтем кебек. Әйе. Һәм менә беренче Курайны эшләүдән менә нәрсәдән башладыгыз инде? Монда ниндидер аерым бер материаллар кирәктер инде. Курай ясау өчен бик нык сабырлык кирәк, бик зур осталык кирәк. Шуннан соң гына ясап була. Аннан соң инструментлар, оборудование кирәк. Менә миңа әйтәләр, татар Курайын ясар өчен нәрсә җитми. Аңа бер генә нәрсә җитми, теләк кирәк. Теләк булса, барсы да табыла. Булай шул ясап карыйм әле, или минем әйтүем буенча нәрсәдәге эшләгән осталар алар китәлмиләр. Менә мин үзем дә шаккаттым. 3 кеше с нольдан алып, уста нәрсә Курай ясау мөмкинлегенә югарлыгына күтәрә алдылар иде. Ә барысы ничә булды саңалар? Шул өчәү генәме, әллә инде күп буламалар? Өчәү генә. Өчәү генә. Башка теләгегез юкмы сезнең шушы һөнәрегезне тапшырырга, өйрәтергә нечкәлекләрне, әллә ничек? Юк, аннан түгел ул. Менә башта мин инде синең Курайыңа алам. Менә бу агачка ошаган. Ләкин ул агач түгел. Ул менә ишке ягы алюминий пищевой. Курай ясар өчен дә иң кираклы нәрсә металлның алюминий пищевой гына ярый. Башка бер төрле металлда ярамый. Яңгырашы үзгә буламы? Яисә ни өчен авызга кабырга кирәк булгангамы? Авызга кабырга кирәк булганга. Пищевой кирәк индеме? Ага. Һәм менә иң авыры менә бу мундштук дип укыган идем. Мундштукны ясау йөрәкләрдә авыр ди. Әйе. Ул җиңел түгел. Менә мин моны ясыймын акрил. Акрил ул нәрсәдәге чиста матдә инде. Химический дигән дияргә була инде. Ләкин аны курыкмыйча авызга кабырга була. Кабырга була, әйе. Әйдәгез менә Әмирдән дә сорап карыйк әле. Әмир, син ничә яшьтән бирле менә бу Курайда уйныйсың? 5 яшьтән. 5 яшьтән? Ә бүгенгә көндә сиңа 10 яшь бугай. 5 ел димәк син менә бу Курай серләренә төшенәсең. Бүген безнең тамашачыларга нәрсә уйнап күрсәтерсең икән? Җомга. Әйдә, рәхим ит әле. Җомга бу безнең яраткан
Татар халкыбызның кие. Мен алса бик матур булды. Әйе, әфәрин, молодец. Бу инде Әмир нәкъ менә сез ясаган курайлардан гына куллана торгандыр инде, шулай бит? Шулай. Әйе, тагын кемнәр уйный менә сезнең курайларда? Кайларга таратасыз аларны? Курайда уйнар өчен әлбәттә кирәк яхшы укытучы. Менә мин аны нәрсә шул 15 яшьтән өйрәтә башлаган укытучысы буларак ул мине бик нык таныды гел. Анасын аның слух яхшы, хәтере яхшы. Мин уйнап күрсәтәм, ул аны кабатлый. Вот менә мин инде шуның белән әмрә кичкенәсендә андай сәләт юк. Анарда башка сәләтләр бардыр инде алай булгач. Менә бу ни слух дигәнне, ишетү сәләте дигәннән, ул абсолют булырга тиешме? Әллә инде кирәк түгелме ясаганда курайлар? Юк, ул Таләп түгел. Таләп түгел. Иң элек теләк кирәк. Барыбер дә теләк кирәк. Әйе, теләк. Рафаил абый, менә безнең өстәлебездә шушындый матур тартма футляр. Әйдәгез әле без аны тамашачыларга да күрсәтик. Менә монда бик матур татар курае дип язылган. Безнең милли бизәкләр белән. Ә инде аның эчендә монда чын хәзинә. Күрсәгез монда курайларның 16 төре. Әйе. Аха. Булар яңгырашлар белән аерыла. Алар югарылыгы һәм түбәнлеге белән аерыла. Әйе. Төрле тональностьлар дип әйтәбез инде, шулай бит әйе. Нинди тональностьлар бар монда, Рафаил абый? Монда менә иң якыны бу инде малый октава дип атала инде. Моның тавышы калын. Ишетеп буламы аның тавышын? Яңгыратып буламы? Әйдәгез әле. Әйдәгез. Менә шундай. Аха. Иң югарысы нинди була? Иң югарысы алалы улым. Иң кичкенә курай соль пикколо дип атала. Мага караганда диаметрда кичкенәнең, озынлыгы да кичкенә, тишекләрнең дә якынлыгы нәрсә. Бу менә теге зурлар өчен уңайсызрак. Бармаклар сыйып бетмиләр. Кичкенәләргә менә дигән име? Кичкенәләргә ул анда спокойно уйныйлар. Аха. Менә без татар курай дип ассызыклап әйтәбез, име? Әйе. Бу ниндидер башка милләтләрдә дә курайлар бармы? Ни өчен без аерабыз шулай? Ни өчен татар курае дип әйтәбез? Татар курае менә мин үзем Актаныш районында башкортлар белән чиктәш район. Безгә ул әле менә мин кичкенә вакытта әле курай бик яңгырамый иде. Хәзер мин буларны ясый башладым. Безнең курайларның исеме Шаңгы таягы иде. Мин хурландым. Әйтәм, ничек инде Шаңгы таягы булса инде безнең курай, мин әйтәм. Булсын әле, мин әйтәм.
Татар курая. Хәзер монда Казанга күчеп килгәч мен основной буларны ясау Казанда булды инде. Мине чакырып алдылар консерватория. Министерство культурага алар коялар жыйнайды и мени де алдылар инде. Хәзер укытучылар анда консерватория укытучылары бар. Кора Рафаэль нәрсә әфәнде. Курайлар бит элек агач булганнар. Мин беләм агач булмаганында. Мин агач курайларны кулыма тотып уйнап карадым, ләкин уйнарлык түгел. Иде менә 4 курай миңа алып килеп бирделәр. Ну мин бурынгы курайлар булып чыган. Бурынгы курайлар, бурынгы. Мин инде аларга алар инде миңа нәрсәтеге элекеге бурынгы курайларны мин моны бирәм. Алышабыз бүләк итеп бер-беребезгә. Шуннан шул консерваторияга кире кайтып каламын. Анда да әйтәләр. Элек бит нәрсә менә шул агач курайда уйнаганнар да. Мин инде әйтәм килешәм, мин әйтәм, ләкин мин әйтәм агач курайны мин әйтәм, элек мин әйтәм берничек тә ясый алмаганнар. Берничек тә мин әйтәм кем нәрсә тегет. Нинди зур теләк булса да. Аны Рафаэль абый ясаганнардыр инде, ләкин аның яңгырашы бәлки үзгә булгандыр. Ул бит инде уен карал кайындыр килгән безгә. Ул беләсезме, менә мондай зур булмаган курайларны тишеүе бик авыр. Сверлон синең моннан нәрсә кирип китә? Менә моннан чыга. Менә булай торып. Или моннан шулай. Аның менә иң авыры менә шул. Хәзер мин инде эзлим. Хәзер ишеттем Германияда шушындай нәрсәтеге агачларны тишә торган брау или сверло инде. Мин инде адресін де таптым Санкт-Петербургтан. Миңа шундай нәрсәте керек. Алар миңа ясап җибәрделәр. И мин менә бу агач курайның ясалып бетмәгән бу. Менә монсы ясалып беткән. Ясалып беткән, ләкин әле тишекләр ясасына калган. Нинди агачлардан ясыйсыз? Бу тик агачы. Бу африканский агач ул. Ул бердән-бер агач, үзенә влаганы, юешлыкны үзенә алмый. Аның ясалып беткән инде. Тавышы буларга караганда йомшак. Йомшак. Уйнап карыйм. Әйдәгез уйнап карагыз әле. Шундай йомшак нәрсә, бархатный тавыш белән. Ничектер халыкчан яңгырый кебек. Менә киде халыкчан. Менә бүгенге көндә Рафаэль абый сезне милли шушы уен коралыбыз курайны торгызучы бердән-бер кеше дип әйтеп буламы сезне? Мин булыр дип атыймын, чөнки бүтән курай ясаучы юк. Юк. Менә Шаллы шәһәрендә берәү бар.
ләкин аның әле эшләнеп бетмәгән, теге җайланы. Старып бетмәгән әле. Старып әле бик бетмәгән әле. Аннарсын минем белүемчә сезнең бер хыялыгыз бар икән, ул искиткеч матур шушындый республика күләмендә курайчылар бәйрәмен оештыру белән ничек күз алыйсыз аны? Мин аны күптән хыялланам инде, ләкин теге ашмагач хыялда бит нәрсә теге югала. Мин башта менә безнең әле килгән очракларда 7 район бар Казанда. Мин әйтәм, әйдәгез, мин әйтәм нәрсә. Оештырабыз нәрсә, әтәтне шундый. Һәр районга 100 курайчы. Приволжский, Кировский, Московский, Вахитовский, һәр район. И башта ярыш түгел, это фестиваль. Бер-береңә карап нәрсә теге матур итеп уйнарга тырышу. Ләкин миңа әйттеләр, абый үз ипеңә аша диделәр. И мин шуннан сүндем. Сүндегез, әйме? Ләкин бу бик матур булыр иде, шуннан да менә шулай курайчылар күмәк җыелып, бергә уйнап, ниндидер матур милли көйләребезне яңгыратып, бәлки әле тормышка да ашырыла биргән булса, кем белә бит. Әле минем тагын бер хыялым бар. Нинди? Менә Казанда музыка фабрикасын салырга. Кайчандыр бездә булган ул? Кайчанда булган. Менә хәзер шуны аның үз урында восстановить итеп булмастыр дип уйлыйм, чөнки аның территориясе бик зур. Монда компактный гына шундай фабрика салырга кирәк. Әмир, тапшырубызның ахырында тамашачыларга тагын бер ки бүләк итсәң, бик рәхмәтле булыр идек сиңа. Әйе. Нәрсә башкарасың акылым? Картуф. Әйдә, рәхим ит. Бик зур рәхмәт сезгә. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен, матур-матур хыялларыгыз тормышка ашсын. Менә бу изге эшегез өчен аерым бер рәхмәт әйтәсем килә сезгә. Эшегез дәвамлы булсын, дәвамчыларыгыз да калса, бик әйбәт булыр иде. Сау булыгыз, рәхмәт. Сау булыгыз, рәхмәт. Һәр көнегезне матур фикерләрдән башлагыз, исән, имин булыгыз. Урманчы күзләре. Күзлек пияласын тишеп чыгып, күзләренең ачык күк төсе якын йылдыз булып сирпиеде. Тылсым тулы серле яктысын, уйнаклык һәм шак-шак ирония, җылылык һәм кырыс катылык әзер иде күзләр галәменнән бире чыгар өчен атылып. Назлылыгы сүзсез аңлашыла, үткерлеге тора күренеп, ләкин кайчак шатнап китә иде үкенечнең утлы сөреме. Жан җиһанга кайчак килә минем аның күзе белән карыйсым, һәм йөгерәм аның музеена, аны эзләп кая барыймсың.